Әссәламү алейкум, хөрмәтле дин кардәшләрем. Хузур ТВ каналында гаилә дәресләрен дәвам итәбез һәм бүген, Алла бирсә, без нәфәкә турында сөйләшәкбез. Җәмәгать, кемдер аны беренче тапкыр ишетергә мөмкин, нәрсә ул нәфәкә? Әлбәттә, ул безнең дини сүзләреннән берсе, ягъни җәмәгател мөслимин, менә сез гаилә. Сездә балаларыгыз үсә һәм сезнең социаль ягыннан карасак, өегез бар, ашарга ризыгыгыз бар, социаль статусыгыз бар һәм шушы менә кызыгыз, ә улыгыз нинди тәэмин итү белән үскән, киләчәктә дә, әгәр дә ул кайдыр тора икән, шушыны тәэмин итү дигән сүзен аңлата. Ягъни аның дәрәҗәсен күрсәтә. Шул турында без бүген сөйләшәкбез. Әгәр дә кызыбызны сорадылар һәм без кызыбызны бирергә риза булдык, һәм кызыбыз, мәсәлән, сез бай гаилә, һәм ул зур өйдә үскән, кая өйдә эшләүчеләр дә бар, кызыгыз бармак бармакка да сукмаган, гел бөтен нәрсәләрен ярдәмчеләр эшләгән, шушы җигете җигет сорарга килгәч, без аны аңлатырга тиешбез. Улым, булачак кияү, син аңлыйсыңдыр, кызыбыз шундый-шундый рәвештә үскән, һәм син аны алгач, син аны шулай итеп тәэмин итә аласыңмы? Юкмы? Шуңа күрә җәмәгать Расулыбыз саллаллаһу өйрәтеп калдырган, кызларыбызны биргәндә, ә кызларны алганда без шушы социаль дәрәҗә турында уйлыйк. Әлбәттә, улыма байрак, хатын-кыз эләксен дип, менә без бит шул акчасыз тордык, эшләдек, авыр булган, менә байрак кыз эләксен иде дип, әниләр дога кыла. Әлбәттә, ул бәлки дөрес, вәләкин Расулыбыз саллаллаһу әйтә, бер дәрәҗәдә булу хәерлерәк. Шулай ук кызларыбыз өчен дә дога кылабыз, я Раббым, кызыбызга байрак кияүне бир дип. Менә шушы кызыбыз шушы бәләкәй өйдән зур өйдә торсын дип дә дога кылабыз. Бәлки ул да дөрес, вәләкин Расулыбыз анда да әйткән, дәрәҗә турында онытмагыз. Шуңа күрә җәмәгать, кызыбызны кияүгә биргәч, алар тора башлагач һәм шушы никах вакытында әйе, кияү риза булып алдым дигәч, әти-әнинең бөтен вазифасы аның өстенә күчә. Ягъни тәэмин итү, ашату, киендерү, укыту, эшкә йөртү, бөтен нәрсәне кияү риза булып алдым ди. Ягъни җәмәгател мөслимин, шушы кияү әтисе кыз өчен нәрсәләрен эшләгән, бөтенесен кияү эшләргә тиеш. Әгәр дә Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм башка хадис шәрифләрендә әйтә, качан ди ир-ат үзенә берәр әйбер ала икән, әү берәр ризык ала икән, шундый ук ризыкны да, шундый ук киемнәрне дә ул хатынга алырга тиеш. Ягъни хатыныбызны без шулай ук тулаем рәвештә тәэмин итәргә тиешбез. Әгәр дә бездә берничә шуба бар икән, хатыныбызда берсе дә юк икән, ир-ат өчен ул гөнаһ, ягъни ул үзенә алгач, хатынына да алырга тиеш. Үзе ресторанда обед ашагач, аның хатыны да ресторанда обед ашарга тиеш. Шул турында онытмыйк. Менә нәкъ шушы ул нәфәкә, нәкъ шушы ул тәэмин итү, ягъни үзем ашаган ризыкны хатыным да ашый. Әгәр дә үземдә юк икән, әгәр дә миннән хатын таләп итә, менә миңа шундый шубалар кирәк, миңа менә мин шушы өйдә бер нәрсә эшләмим, берәр оештыручы хатын-кызны ялла, ул эшләсен дип әйтә икән, аның өендә ул булмаган һәм безнең гаиләдә дә ул булмаган икән, юк, матурым, гафу ит, мин ялла алмыйм дип әйтергә хакыбыз бар һәм гөнаһыбыз юк. Шуңа күрә, хөрмәтле яшь киленнәр, сез дә, әлхәмдүлилләһи раббил әләмин, шушы җегетне, шушы ирегезне яратасыз. Аллага шөкер, һәм ирегезнең хәлләрен беләсез, аның зарплатасын да беләсез, аның мөмкинлекләрен дә беләсез. Шуңа күрә үзегезгә менә Коръән рөхсәт итә, моны таләп итәргә, шуны таләп итәргә дип әйткәндә, ничек халкыбыз әйтә, Юрганга карап аякларын сузыгыз. Шул турында онытмагыз. Һәм кияүләрегезне, ирегезне авыр хәлгә калдырмагыз. Их, булдыра алмыйм икән, эшкә чумып китеп, һәм бер ике эш эштә эшли. Аннары сез тагын җылап, кара әле матурым, син миңа вакытын бирмисең, миңа игътибар бирмисең, әллә кемнәр синдә бар микән дип җылап утырасыз. Үзегез таләп итәсез, безгә бу кирәк, тегесе кирәк дип, һәм ирегез эшли, тырыша. Шуңа күрә шуларга да игътибарлы булыгыз. Сораган вакытта нәрсәне булдыра ала, шуны сорагыз. Ул булдыра алмаган әйберләрен сорау ул гына, җәмәгать. Шуңа күрә шушы нәфәкә. Әйе, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, хатын-кызларның хокуклары күбрәк. Әлбәттә, безгә динебезнең дошманнары әйтәләр, менә сез хатын-кызларыгызны нишләтәсез, аларга юл бирмисез, аларга бернинди рөхсәтләр юк. Җәмәгать, әгәр дә Коръәнне ачып укысак, әгәр дә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадис шәрифләрен укып укысак, хәтта баланы тапкач, әгәр дә мөмкинлек бар икән, әгәр дә ул шундый гаиләдә үскән икән, юк, минем тәнем үзгәрмәсен, минем мимиләрем үзгәрмәсен дип, мин шушы баланы имезмим, син анарга ашатучы әнине ялла дип әйтергә хакы бар. Вәләкин юрганга карап, мөмкинлекләргә карап. Юк, мин өйдә йоштырмыйм дип әйтергә дә хакы бар. Вәләкин мөмкинлеккә карап. Шуңа күрә җегетләр, сез дә борыннарын төшермәгез, сез дә эшләгез, тырышыгыз һәм онытмагыз, ризыкны, мөмкинлекләрне бирүче Аллаһу субханаху ва тааля һәм Раббыбыз Алладан сорагыз, я Раббым, ризыкларын күбрәк бир, бергә хатыныбыз белән бергә яңа өйләребез булсын, яңа машиналар булсын, башка һәм башка бәрәкәтләрен бир дип Алладан даими рәвештә сорагыз. Гаиләдә төрле хәлләр булырга мөмкин. Раббыбыз Алла күбрәк итеп ризыгын бирергә дә мөмкин, әзәйтергә дә мөмкин. Шушы авыр хәл булгач, күп кенә кызлар сорыйлар, хәзрәт, мин эшкә чыксам ярыймы? Һәм кияүләр дә, ирләр дә шушы мәсьәләгә төрлечә карый. Хатын-кыз эшләсә, әлбәттә, аның гөнаһы юк, әгәр дә ул аның гаиләсенә зыян китерми. Ягъни ират өчен ират ул тәэмин итүче. Ират өчен ул тәэмин итәргә тиеш, эшләргә тиеш, мөмкинлекләрен табырга тиеш, төнлә йокламаска тиеш, ягъни гаиләне тәэмин итәр өчен. Хатын-кыз өчен беренче урында гаилә. Ул шушы өйдәге булган учакны саклаучы, өйдәге булган тәртипне, өйдәге булган мөхитне саклаучы. Шуңа күрә, әгәр дә башка мөмкинлек юк икән, ирегез рөхсәт итә икән, эшкә чыгыгыз, эшләгез. Вәләкин шушы эш, әгәр дә сезнең гаиләгә зыян китерә икән, шушы эштән качыгыз. Чөнки аннары эш кенә калырга мөмкин, гаилә юкка чыгарга мөмкин. Шул турында онытмагыз. Эшли торган хатын-кыз, хәзерге сүз белән бизнес-вумен дип әйтәләр. Һәм күп кенә кызларыбыз килеп җылап, хәзрәт, нишлим, менә иремнән сорадым, ул рөхсәт биргән, эшли башладым, эшем гаиләмә зыян китерми, вәләкин иремә караганда күбрәк зарплатларын, күбрәк акчаларын китерә башладым, ирем шунарга ачулана, нишлим ди. Җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, Раббыбыз субханаху ва тааля безгә телебезне биргән. Һәм шушы тел белән без әйтә алабыз, һәм шушы тел белән әйтә алмыйбыз да. Ягъни сез күбрәк акчаны ала башласагыз да, иратка, ирегезгә аны әйтмәсәгез дә ярый. Нәрсәгә аны күрсәтергә, нәрсәгә аны әйтергә, мин сиңа караганда да менә син бездельник, сиңа караганда да күбрәк акчаны табам. Бу бит ирегезгә иң авыр сүзләр. Шуңа күрә бер кашан да шушы сүзне әйтмәгез. Шушы сүз белән сез гаиләгезне юкка чыгарырга мөмкинсез. Шуңа күрә ирегез ул сезнең өчен беренче урында. Әзрәк алса да, сезнең зарплатлар күбрәк булса да, ул барыбер гаиләне тәэмин итүче. Мәсәлән, мин дә үзем дә хатынымнан бурычка сорыйм, акча беткәч, һәм ул рәхәтләнеп миңа акчасын бирә, әле бер дә кире сорамаган. Шуңа күрә анарга да олы рәхмәтләр. Һәм бер кашан да ирегезне авыр хәлгә калдырмагыз. Эшләгәч, тырышкач, җәмәгать һәрбер гаиләдә әз генә акчалар җыела башлый. Менә шушы гаилә бюджеты кемнең кесәдә булырга тиеш? Кем аның өчен җаваплы булырга тиеш? Менә җәмәгать, әлбәттә, өйдәге булган учакны саклаучы хатын. Һәм өйдәге булган бөтен сейфларның, шкафларның хуҗасы хатын. Шуңа күрә сез хәтта акчаларын табып, вәләкин суммаларын белеп, хатыным, куй әле анда. Хатын куя, яба. Вәләкин ир рөхсәтсез аннан берәр тиен алырга да рөхсәте юк. Анардан берәр тиен алып, хәтта мескен ятимнәргә бирсә дә савабы булмый, гөнаһы булга. Чөнки гаилә өчен җавап бирүче ир-ат. Әлбәттә, без мәхер турында сөйләшкән идек. Башка бүләкләр булырга мөмкин. Хатын-кызның үз зарплаталары булырга мөмкин. Үз әти-әниләре, кызым, мә бу сиңа, әгәр дә нәрсә кирәк булса, акчаң җитмәсә, иреңнең акча җитмәсә, алырсыз дип бирергә мөмкин. Хатын-кызның акчасы ул аерым. Ул гаилә акчасы дип саналмый. Мин тапкан, ир-ат тапкан, гаилә башы тапкан акча ул гаилә акчасы. Хатын-кызның акчасы ул үзенеке. Тели, бирә, теләми, бирми. Вәләкин биргәндә дә ирегезне мыскыл итеп бирмәгез. Нәфәка, хатынны тәэмин итү. Һәм җәмәгать, әгәр дә бер-берсенә туры килделәр, бер-берсен яраталар, әти-әниләр дә ике яклап ризалыгын, фатихан бирделәр, никахлар укылган, вәләкин шушы бай кыз, шушы гади өйгә килеп, анарга авыр, нишләргә? Шунда Расулыбыз саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, Гаҗәбу хәлел муслим, мусульман кешенең хәле гаҗәп ди. Әгәр дә анарга берәр сынау итеп авырлык килсә һәм ул сабыр итсә, Аллаһу субханаху ва тааля бөтен хата гөнаһларын гафу итә ди. Яхшылык килсә, ул шатланып Раббыбыз Аллага шөкранә итә һәм аны белән савапка ия була. Шуңа күрә, хөрмәтле килен, Сез шушы кияүне яраткач, шушы гаиләгә риза булып баргач, шушы өйгә риза булып баргач, сабыр итегез, хезмәт итегез, тырышыгыз. Һәм Аллаһу субхана ва тааля ачар. Аллаһу субхана ва тааля мөмкинлекләрен бирер һәм шунда Алла бирсә сез бәхетен дә табырсыз. Шуңа күрә шушы нәфәка миңа күбрәк кирәк, мине болай кара, мине миңа машина ал, миңа зуррак өй кирәк дип таләп кую рөхсәттер. Вәләкин Икенче яктан гөнаһка да итләргә мөмкин. Гөнаһлардан ерак булыгыз һәм Хузур ТВ каналында гаилә дәресләрен карагыз һәм нәфәка турында онытмагыз.